Хоррас ишемәсенә чатырган мәйданчыкта Мәдәният министрлыгы тарафыннан игълан ителгән Уен фест бәйгесе кысаларында безнең яшьлек уеннар дип аталган чара уздырылды. Кичке уенда яңа карамалы, иске карамалы Әмәкәй, Мәлләтамак авылы һәм Тукай районы Мирәс авылы активистлары катнашты. Мирәс авылында гомер кичерүче Фәридә ханым шәхси күргәзмәсе белән килгән иде. Эштән туктагач инде депрессиягә бирелмәс өчендәдер инде. Анан вакытта күп була бит инде. Без инде эшләгән вакытта да иҗади эш белән шөгыльләнгәч, менә кул эшләренә ныграк басым ясый башладым. Курчаклар киендерергә теләгем барлыкка килде. Аннан соң инде шигәргә кабат өйрәнәсем килде. Эш башлары алдыннан безнең халык дуга укый. Биредә чараны иртәнге азан белән башлап җибәрделәр. Һәр авыл әзерләп килгән чыгышын тәкъдим итте. Иске карамалы апалары алтылы биюен искә төшерделәр, яңа карамалылар йөзек салу уенын оештырдылар. Мәлләтамактан килгәннәр капкалы уйнаттылар. Әмәкәй өлкәннәре милли уен коралларында уйнап куандырдылар. Чараның максаты менә шушы безнең ата-бабаларыбыздан, әби-бабаларыбыздан килгән шушы гореф-гадәтләребезне, ул вакыттагы матур чараларыбызны, алар менә шулай итеп күңелләрен күтәргәннәр, рухларын күтәргәннәр. Бүген менә шушы булган үзебезнең милли мирасыбызны дип әйтик инде, балаларыбызга, яшьләребезгә җиткерү. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында оештырылган кичке уенда авыл халкы, кайткан, килгән кунаклар катнашты. Шурашуга килгәннәрнең күбесе өлкән яшьтә булсалар да, һәр уенда актив булдылар, яшьлекләрен искә төшерделәр. Проектны тормышка ашыручы Гөлнар Шәмси дә оештырган чарадан канәгать. Biz инде 21 гасырда яшибез. Ләкин мәдәният йортларында, китапханәләрдә булса да, безнең борынгы киемнәребез, борынгы гадәтләребез, борынгы уеннарыбыз сакланса, ул минемчә матур күренеш. Авылдашлар белән очрашу, күрешү һәркемдә уңай тәэсир калдырды, ерак үткәннәргә алып кайтты. Онытылып бара торган гореф-гадәтләрне, җыр бию, уен көлкене милли байлыгыбызны киләчәк буынга да тапшыра алсак иде. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.